Biz ikinci tapkır bu yıl uzdırabız Jadid Fest'ni. Ул татар яшьләренең шундый шәһәр мәдәниятын алар ничек күрәләр, менә нәрсә бар, шуны күрсәтү бер фестиваль итеп оештыру. Монсын без яңа ел алдыннан ясарга булдык. Аның ике төп мәйданчыгы бар. Бер мәйданчык ул дизайн маркет дип әйтәбез инде. Татарча ясый торган дизайнерларның менә ул сату, үзен күрсәтү эше һәм икенче зур мәйданчык ул музыка, кино һәм лекторий мәйданчыгы. Менә дизайн маркетка килсәк, анда инде безнең 25кә якын дизайнер җыелды. Алар махсус яңа ел бәйрәмнәренә яисә кышкы коллекцияләрен тәкъдим итәләр. Анда инде төрле кул эшләнмәләре бар, бизәнү әйберләре, киемнәр һәм ашау ишү дә бар. Аш-су да бар. Аларның бөтенесе милли компания. Алар 25. Аларның янында күршеләрендә шул ук мәйданчыкта эшләп тора сабыйлар мәйданчыгы. Ул сабыйлар балалар үзәге оештырды. Анда 4-5 мастер-класс оештыралар балалар өчен. Һәм инде безнең монда китап сату да бар. Безнең Таһир абый килә һәр вакыт бу фестивальләргә. Ул иң сирәк очрый торган үзләренең китапларын Букинису 15 меңгә якын китабы бар аның. Иң сирәк очрый торган шундый кызыклы китапларын алып килә монда. Монда татар стиль уеннары да бар, менә яңа әйберләр дә әйтәм инде. Һәм башкалар. Инде лектория өлешенә, менә бу сәнгать өлешенә килсәк, безнең лекторияны ачып җибәрде Сергей Павлович Саначин, ул татар бистәләре турында сөйләде 1 сәгатьләп. Хәзер менә дәвам итә Байрат Фәйзрахманов, аннан соң Илдар Шафиков. Алар икесе дә тарихчылар, безнең берләшмәнең вәкилләре инде, кешеләре. Берсе сөйли 5 балта турында онытылган фактлар, икенчесе сөйли Илдар Шафиковка килгәндә менә татар бистәсенең көндәлек тормышы турында. Кешеләр арасында мөнәсәбәтләр, нәрсә белән яшәгәннәр, нәрсәдә йөргәннәр, анда ничек аралашканнар, кеше мөнәсәбәтләре һәм башка.